Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Tatar halkı gımır-gımırga elik-elikten bik g'ilimli hem g'ilimge ımtılgan halk bulgan. Bunu qayan bilebіз. Revolütsiyaga kadar Tatar halkına mekteplerde, universitetlarda okurga yaramasa da alarның 80%-тан артыгы укый яза белгән. Шул ук вакытта Россиядә яшәгән башка халыкларның укый яза белүе 15-20%-тан артмаган. Моның сәбәбе нәрсәдә? Татар халкы үзеннән үзе шундый кызыксынучан, гыйлемгә тартылучан микән? Әгәр дә карасак, һәрбер халык та бит әдәмнән килә. Бөтен халыкның да уртак әйберләре бар. Шулай булгач, ялкаулык та уртак булырга тиеш. Ләкин менә шушы ялкаулыкны җиңгеп, сине алга истереп баручы ниндидер хис бар, ниндидер этәргеч бар татар халкында. Гыйлем өлкәсенә килгәндә, бу этәргеч, бу хис Коръән булып тора. Ни өчен алай? Әгәр дә игътибар итсәк, татар халкы шулай бит мөселман булган. Бүгенге мөселман түгел. Бүгенге татар халкын мөселман дип без шартлы рәвештә генә атый алабыз. Чын мөселман булган. Динле, намазлы, гырыф-гадәте дингә туры килгән, киеме, силәме, уе, бөтенесе дингә туры килгән татар халкы булган ул. Һәм менә әлбәттә динне нык яратсаң, һәм дә дингә ымтылсаң, динне өйрәнәсең килсә, укый яза белергә кирәк. Чөнки динебезнең төп нигезе ул Коръәни Кәрим китабы. Менә бүген шушы Коръән турында, уку турында бераз сөйләшеп алыйк әле. Коръәни Кәримне укыр өчен аның хәрефләрен танырга кирәк. Шуңа күрә элегелектән бай гаиләсеме, крестьян гаиләсеме мәчеткә, мәдрәсәгә балаларын җибәреп, хәреф танытырга өйрәткәннәр. Һич югында Коръәнне укып, Коръән хәрефләре белән яза алган һәрбер татар баласы крестьян булса да. Инде безнең татар халкының революциягә кадәр булган алфавиты ул нигезләнгән гарәп алфавитына һәм гарәп хәрефләренә. Шулай булгач, татар баласы автомат рәвештә үзенең татар теленең алфавитын да өйрәнгән. Димәк, гарәпчә укый алган, Коръән укый алган һәм үзенең алфавитын да белә торган булган. Әгәр дә безне тыңлаучылар арасында улы яшьтәге кешеләр булса, алар хәтерлиләрдер бала чагында өйрәнгән дугаларын. Әлпи-тиси җимхи. Шулай дип башлана. Бу нәрсә? Без моны дуга итеп өйрәнә идек. Бу бит алфавит. Бу татар теленең алфавиты. Төнлә без аны укып ята идек. Уйлап карагыз әле. Менә шул дәрәҗәдә татар халкының гыйлемгә тартылышы булган. Һәм моңа сәбәпче безнең Коръән китабы. Ни кызганыч, бүгенге көндә инглизчә, немецчә укый алабыз. Урысча әйткәндә юк инде. Татарчаны кирилл хәрефләре белән беләбез. Әмма гарәп хәрефләрен без бүген оныттык. Кулга Коръәнне алып укый алмыйбыз. Ләкин шулай да бу Коръәнне безгә карата мәхәббәт бүген дә бар. Кай вакытта мәҗлесләргә киләсең татар илләренә. Илләрендә иң биек урында, иң мөхтәрәм урында тора Коръән китабы. Гарәп хәрефләре белән язылган Коръән китабы. Аны укый белгән кеше юк, әмма ул анда тора. Бүгенге көндә дә мәчетләргә алып киләләр Дәванидән калган дип иске китапларны. Иске Коръән китаплары саклап тотканнар алар аны. Ул 100-200 еллык китаплар. Ләкин саклаганнар. Бу изге китап дип. Шулар арасында берсен ачып караган идем, география китабы. Гарәп хәрефләре белән язылган, иске имлә белән татар хәреф, татар сүзләре география китабы. Халык аны саклаган изге китап дип, чөнки гарәп хәрефе булгач, монда дини сүзләрдер, дини әйберләрдер. Алла сакласын, чыгарып ташларга ярамый дип саклап торганнар. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, безнең халкыбызда
Коръәнне безгә карата ихтирам бик зур. Ләкин ихтирам булу белән, әлбәттә, Коръәнне укырга да кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Коръәнне укыган өчен, һәрбер хәрефе өчен Аллаһ Тәгалә 10 савап бирәде. Һәрбер хәреф ул сүз түгел, ул хәреф. Мәсәлән, әлхамдулиллә дигән сүз. Әлхамд бер сүз, лилләһ бер сүз түгел. Әлхамд 5 хәреф. Лилләһ дигәндә 3 хәреф. Һәрберсе өчен Аллаһ Тәгалә 10 савап бирә. Савап эшләү, мөхтәрәм кардәшләр, җиңел бер түгел. Савап эшләр өчен садака бирергә кирәк. Кемгәдер булышырга кирәк. Менә кыш көне кар ява, кар чистартырга була, кемгәдер юлларны чистартырга була. Кемгәдер кирип, эшләрен эшләргә була. Ләкин бер кая селкенмичә, менә шушылай утырган җирдән генә савап алырга була. Коръән укып. Телне селкеткән өчен безгә бернинди дә авырлык килми. Әгәр дә утырган җирдән Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Кул хуаллаһу ахад, Аллаһус самад дисәк, Аллаһ Тәгалә безгә әҗр савап бирә. Моннан да җиңел савапны эшләү усулы бар микән? Менә безнең гаиб бүген Коръән укымавыбызның бер гаибе ул савап эшләргә омтылмау. Изгелеккә омтылмау. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһка шөкер, бүгенге көндә Коръән укучылар артты, Коръәнне ятлаучылар артты. Бар хәтта махсус Коръәнне ятлаучыларның мәдрәсәләре. Безнең Казанда да бар, Россиянең башка төбәкләрендә дә бар. Уйлап карагыз, менә безнең алдыбызда әле ята Коръән китабы. Шушы китапны яшьле егетләр, кызлар, хәтта алар яттан беләләр, башыннан ахырына кадәр. Нинди зур дәрәҗә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, менә шушы Коръән китабын яттан белгән кешенең әти-әнисенә кыямәт көнендә нурдан ясалган таш кидертерләр ди, башына ди. Аның нуры кояшка караганда яктырак булыр ди. Уйлап карагыз, Коръән ятлаган кешенең әти-әнисе нинди дәрәҗәдә булса, Коръән ятлаган кеше үзе нинди дәрәҗәдә була. Шуңа күрә үз балаңа Коръәнне өйрәтсәң, ятлатсаң, бу бик әҗерле эш икән. Үзеңнең дәрәҗәң артса, икенче яктан үлгәннән соң сиңа дуга кылучы булачак. Синең каберең янына килеп, ык-мык дип, шулай бит нәрсә әйтергә белмичә тормас балаң. Ул синең каберең янына килеп, кулларын күтәреп, матур итеп, Коръән укып, дугалар кылыр. Менә бу кабердә ятканда синең өчен иң кирәкле әйбер. Аның президент, министр булуына караганда да. Шул ук вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, Абдуллаһ ибн Мәсгуд әйтә, Коръәнне чынлап укучылар һәм чынлап ятлаучылар ди, ул Коръән белән яшәүчеләр ди. Ягъни, Коръән белән яшәгән кеше ул Коръәнне алып баручы, күтәреп баручы, кешегә, халыкка илтүче булып санала икән. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Коръәнне укырга, ятларга омтылырга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям инде. Алай гына түгел, Коръән белән яшәсәк, әгәр дә без чын Коръән укучылар һәм ятлаучылар булырбыз ди. Бу безнең асылыбыз. Бу безнең нигезебез. Халык буларак, мөселман буларак. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә шушы Коръәнебездән аерылмыйча Коръәнебез белән яшәргә насыйп итсә иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.